Очрашу башланганчы biz шәһәрнең Җәмигъ мәчетендә булдык. Жанын тәнен биреп, милләтне, динне күтәрергә, tilni күтәрергә. Til булмаса дин юк, дин булмаса til юк. Хак сүзләр. Омск шәһәрендә 1997 елдан бирле татар оешмасы эшли. Инде аларның бүген үз газеталары, 20 елдан артык радио тапшырулары, яшьләр оешмасы, Ак калфак, үз торыр җирләре, музейлары бар. Аларның эшчәнлеге хакында тулырак башка тапшыруларда җиткерәбез. Хәзер өлкә губернатор белән очрашу. Может быть, в дальнейшем мы активизируем действительно совместную деятельность двух субъектов Российской Федерации. Огромное спасибо, полное понимание есть. И вот я с первых минут нашей встречи хотел бы вам передать большой привет, Виктор Салям, от нашего президента Рустама Нургалиевича. В самом деле... Инде атна вакыйгасы Омск өлкәсе җитәкчелеге, Алтай крае, Кемерово, Новосибирск, Омск һәм Томск өлкәләре татар иҗтимагый оешмалары җитәкчеләре һәм активы Татарстан Республикасыннан килгән вәкилләр катнашындагы очрашу хакында. Россия төбәкләрендә гомер итүче милләттәшләребез белән мондый очрашулар 2018 елдан башланып даими уздырыла. Шушы гаиләне саклап калып, бәхетле булыр өчен хезмәт кылырга кирәк. Тырышырга кирәк. Көн саен. Сүз Милли шураның еллык планы татар халкының бердәмлеге елы мөһим чаралар хакында барды. Алда бөтен Россия татар авыллары эшмәкәрләре җыены, бөтен дөнья татар хатын-кызлары форумы, бөтен Россия татар дин әһелләре форумы, Булгар җыены, Муса Җәлилнең 115, Тукайның 135 еллыклары, татарча диктант, сабан туйлар һәм башка чаралар тора. Шулай ук 2021 елның сентябрына күчерелгән бөтен Россия халык санын алуда да актив катнашу. Без инде ул юлга төшкән, инде ул эшне барабыз. Очрашуда урындагы татар оешмалары рәисләре һәм күрше регионнардан килгән башка иҗтимагый һәм дини оешма җитәкчеләре чыгышлары яңгырады. Тагында менә татар яшьләре өчен уйладык тышкы һәм җәйге спартакиада үткәрергә. Рәсми чыгышлар тәмамлангач, Милли шура рәисе иң актив милләттәшләребезгә Татарстан Республикасы бүләкләрен һәм бөтен дөнья татар конгрессының медальләрен һәм рәхмәт хатларын тапшырды. Аннан Омск өлкәсе Умырзая татар-башкорт халык ансамбле концерты булды. Сәфәрнең икенче көне. Чаттап торган 30 градус суык. Сибир якларында ул бигрәк тә зәһәрләгән. Әмма менә бу Омск өлкәсе, Большеречья районы, Үләнкүл авылы безне кояшлы көн белән каршы алды. Әлеге авылда 500-гә якын милләттәшебез гомер итә. Алар чын татар авылы, милли бизәкләр белән бизәлгән йортлар. Исәмсез, ана шулай матур иттереп, исәмсез дип дәшеп китәләр. Чөнки авылда ул һәр кем белән исәнләшү гадәткә кергән. Без әлеге авылда Сибир татарлары утары этнокомплексын ачу тантанасында катнаштык. Монда инде ишек алдында бөтен хозяйственный постройкалар, безнең ата-бабаларның шикелле итлекләр. Сез нәрсә ясыйсыз? Кар салынган, димәк монда иттәр саклана. Түбәлекләр, мал-туар, кош-кортлар тора торган җирләр, коесы да бар, мунчасы гына юк әле инде. Өй Большеречья районының Үләнкүл авылындагы Сибир татарлары утары этнокомплексы Омск төбәк татар милли мәдәни мөхтәрияте тарафыннан тормышка ашырылды. 2019 елда оешма 3 миллион сумга якын президент грантын отты. Өстә 1 миллион 200 мең сум акчаны татар җәмәгатьчелеге үзләре җыйганнар. Ничек инде авылда кунакта булып, җигүле атта йөрмисең? Авыл, во-первых, яхшы авыл, дружный яшәйбез, Аллага шөкер. Так. Авылда атлар бар инде. Атлар бар. Некоторых табунами есть. Сез шушы авылда туып үстегезме? Мен бу житель села Үләнкүл урожай. Менә үзегезнең авылыгыз турында кыскача гына сөйләп китегез әле. Бүген ничек яши авыл? Бүгенге көндә Аллага шөкер яши, авыл яши, тырышабыз, мал тотабыз, җир сөрәбез, балык тотабыз,
балкыр тотабыз, шәлләр бәйлибез, казылар ясыйбыз. Васил Шайхразиев җитәкчелегендәге делегация Үләнкүл авылында Советлар Союзы герое Муса Җәлил исемендәге мәктәптә, шунда урнашкан балалар бакчасында, мәчеттә булдылар. Мәчетнең үз тарихы бүген кыскача, ә менә халкым минем тапшыруында без барысы хакында да җинтекләп сөйләрбез, җиткерербез. Сез дә исән сау җиргә төрле җирләрдә йөреп утырасыз. Сау исән постоянно карыйбыз, трикалар. Менә минем өем, менә бу. Ләйсәнә Садырдинова, татарлар, Омск өлкәсе. Bu dünyada